Бөтен дөнья башкортлары курултайына 30 ел. Хавамхагыз эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Өфөлә курултайның 30 еллыгы уңайына фәнни-гамәли конференция бара. Һәм ошо конференциянең кунакларын без үзебезнең студиябызда сәламләйбез. Бүген студиябызда Яңавыл районы курултайы агзаһы һәм шулай ук бөтен дөнья башкортлары курултайының Аккалдар коры агзаһы Рафаэль Заян улы Яхин. Хавамхагыз. Исәнмесез. Рафаэль Заянович, һез бүген конференцияла уның тарих өлешенә караган түңәрәк өстәлендә катнаштыгыз. Катнашучылар нисек ниндәйрәк темаларга һөйләште? Бүген республикабызда шундый Өфөлә зур чара бара. Анда бөтә дөнья башкортлары курултайының иң әүзем кешеләре җыелганнар һәм шушы фәнни-гамәли конференцияда без түгәрәк өстәлдә катнаштым мин. Тарих буенча инде анда алып барды Ярмуллин Азат Шакирьянович, тарих комиссия председателе, һәм сопредседатель Расих Агзамович Хамитов, совет старшиның безнең рәисе. Онда бик күп кенә бик тәҗрибәле ученыйларның, галимнәрнең зур матур сыгышлары булды. Һәрберебезгә, конечно, лимит бирделәр вакыт буенча, һәм шуларны үтәргә тырыштык. Һәм шул вакыт эчендә үзебездә булган менә курултай вакытында үткәрелгән или булган хәл иткеч вакыйгалар турында, ключевые события дип урысча әйтелә инде. Һәм без шулар турында һөйләргә тырыштык. Һәм менә мин үзебезнең тема булай инде, төньяк көнбайыш башкортларын, үзебезнең башкорт икәнлегебезне идентичность урысча әйткәндә инде. Милли үзаңды шулай. Милли үзаңды кайтару буенча эшләр турында әйтергә тырыштым. Мин выступлениемдә инде әйттем, тарихи байкау ясадым аз гына. Менә безнең мин монда да әйтеп китәргә тиешмен, чөнки күп кешеләр уларны хәзер белмәй, онытканнар һәм җиңелчә генә рассуждать, обсуждать итәләр инде. Безнең 1917 елда объявителгән башкорт автономиясе 19 елда Мәскәү тарафыннан таныла. Һәм шушы периодта төрле агымдар, политик, шәхесләр, улар төрлесе төрле тарткалай. Берсе тегеле әйтәйек, берсе булай әйтәйек дигән, берсе вообще аерылып китәргә кирәк Россиядән дип, менә шундый фикерләр бик күп була. Безнең авылдашыбыз, без аны турында элек вообще белмәйдек, менә архив документларына килеп чыгып, галимнәр ярдәме белән без аны белдек. Ул Хәлим Әмиров, Хәлим Насретдинович Әмиров безнең яңа урта авылыннан ул. Менә шушы кеше теге революция тиклем беренче курултай делегаты. Революция тиклем. Иң әүзем башкортлыгыбызны саклау буенча эшләгән вәкил. Гомумән әйткәндә, бына ошо зур Башкортстан, олы Башкортстан дибез, уның Россия картаһында барлыкка килүендә төньяк көнбайыш башкортларының, уларның әүземлегенең роле зур дип әйтә алабыз, шулай. Роле бик зур дип әйтә алабыз. Ни өчен менә Шәйхзада бабыч. Без Муллаен Халиков. Муллаен Халиков. Шуннан Илдар хан Мутин. Һәм башка бик күпләрне без аны әйтеп китә алабыз. Чөнки алар менә шушы хәрәкәттә кан куеп, тормышларын уйламайынча, тормышлары белән рисковать итеп әйтәйген урысчалап. Алар менә шушы идеяны яклап көрәшкәннәр һәм Башкортстан Республикасын төзегәннәр. Ни өчен 19 елда гына Мәскәү таный? Чөнки аларның идеялары, Ленин, Сталинның идеялары белән безнең егетләрнең фикерләре туры килә. Рафаэль Заянович, һездәдрәк бүлдерәм, әйдәгез тарихка экскурсияны дөнья кыскартыйк. Бына 100 ничә ел элек булган, бер буат элек булган вакыйгалар һәм бүгенге тормышыбыз, улар арасында бәйләнеш ул шул тиклем нык көчле һәм бына бүгенге безгә бу вакыйгалар ничек йогынты һәм без нимәнелер элге вакытта югалтып барабыз түгелме? Бик күп нәмәләрне югалтабыз. Беренчедән 1923 елда
Башкортстанда, яңа Башкортстанда яңа тел булдыру турында карар кабул ителә. Бұл литературный башкирский язык дигәндә. Анда язылган инде ул постановлениеләрдә на базе восточного языка, ул юрматылар инде, и на базе куваканского говора. Ул вакытта бәхәсләр бик кызу гына була, шулай бит? Ул вакытта бик тә каты булган. Анда каты булган. Шуннан 25 елда кертергә кушалар шушы телне. Һәм бұл әдәби телдән Төньяк Көнбаш башкортларының диалекты Юкка чыгарыла. Юкка чыгарыла, ул анда юкка чыгып бетмәй. 1933 елда ВКПБ-ның обкомы карары белән безнең республикадагы 22 районны бүтән башкортларын татар телендә укырга күчерәләр. Ни өчен дигәндә, алар сәбәп итеп язалар. Сәбәп итеп язалар, башкорт телендә уку асыплары, китаплары булмау сәбәпле татар теленә күчерергә дип. Менә шунда безнең диалект телебезне, безнең ата-анабыз телен, әткәбез телен кисеп ташлыйлар бөтенләй. Һәм безне заставить итеп татарча мәҗбүри укыталар. Менә мин үзем башкорт баласы, 10 буын шәҗәрәмне беләм. Урындагы башкортлар бар да, яңа авыл башкортлары. Һәм безнең шулай булса да, хотя татарча 10 ел укысак та, без үзебезнең диалектны онытмалыкка түгел, без литератураны да үзләштерә алмадык. Чөнки аны укытуның вообще алып ташланган ул елларда. Нидә татар телендә ныклап үзләштерә алмадык. Ни өчен дигәндә, эшләйбез дип сөйләшеп йөргән җирдән эшлибез дип. Менә шундый сүзләр безнең Һәм өчен ят булды инде. Киреп бетмәде. Анда бүтән тагын ниләр бар. Нескәлектәре бар, бул турыла телчеләр, белгечләребез, галимдар сыгышып тора. Рафаэль Зайнович, бу соңгы елларда без башкортлар хәрәкәтелә барлыкка килде. Ямагат һәм улар үзләренең турында бик яңгыратып сыгышта яганы егетләр. Бунан тыш башкортса диктант язган вакытта без хәзер Төньяк Көнбаш диалектында диктант язабыз. Буна ошо адымдар улар етерлекме? Әле етерлек түгел. Етерлек түгел димәк. Нимәләр кирәк? Ни өчен дигәндә, беренчедән инде әле соңгы диктантны Төньяк Көнбаш диалектында язучылар 50 мең кеше булды. Баштагылар күп түгел инде, 10-15 мең. Арта шулай да. Хәзер 50 меңгә җитте. Шушы диалектны минем уемча булай итәргә кирәк. Шушы диалектта башлангыч классларын укыту башларга кирәк. Анда безнең автономияның беренче постановлениеләре зурлары, алар анда бүтән өстендә язылган мәгариф мәсьәләләре буенча балалар, башлангыч класс балалары үзләре яшәгән территориядагы төбәктәге ана телендә укый башларга тиешләр дип язылган. Менә шушы булмаенча, бүген хәзер ватаналар алдында бит проблема тора. Нинди телгә кертергә укырга? Башкорт телендәме, татар телендәме? Без инде билгеле башкорт телендә укыгыз дип барабыз. Безнең диалект теге матур әдәби башкорт теленнән ул икенчерәк. Аны усваивать итәлмәй халык ничектер. Ни өчен? Потому что алар 100 еллар, 1000 еллар буе бу телдә сөйләшкән, генетически алар шундый. Шуннан инде хәзер ата-аналар җыелышлар үткәрәбез мәктәпләрдә. Родительләр, ата-аналар әйтәләр инде. Без алай булгач башкорт телендә дип әйтмәйбез, рус телендә дип, татар телендә дип әйтмәйбез. Безнең родной язык русский дип язалар ише. Бу инде Нгамат Танбаев әйтмешләр, тагыла зуррак проблема. Ул зур проблема. Башкорттан да, татардан да урыс тугыт бәла дип язган ул. Һәм бына шундай проблемаларны уртага халып һөйләшү өчен бүген Өфөлә Бөтен дөнья башкортлары курултаеның 30 еллыгына җәмәгатьчеләр, әүдем башкорт җәмәгатьчеләре вәкилләре йыелды. Әлеге вакытта Өфөлә конференция бара һәм уның кунакларын без көн дәвамында үзебезнең студияга сакырып һөйләшербез. Рафаэль Зайнович, һезгә зур рәхмәт әңгәмәгез өчен, эшегездә уңышлар теләбез. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Яңавыл районы башкортлары курултайы вәкиле, Бөтен дөнья башкортлары курултаеның Аккалдар коры агзасы
Рафаэль Заян улы Яхин булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Рәхмәт.